32 hadis. عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى أحدكم رؤيا يكرهها فليتحول. Әби Хурайрадан хәбәр ителә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр сезнең берәрегез яхшы төш күрә икән, әгәр сезнең берәрегез начар төш күрә икән, шул төшне күреп уянганнан соң фәльятахаввал, икенче ягына бурылып ятсын. Мәсәлән, уң ягында ята икән, сул ягына бурылып ятсын, сул ягында ята икән, уң ягына бурылып ятсын. Валиятфул ан ясариhi саласан. Шуннан соң сул ягына 3 тапкыр төкерсен. Вальясалиллаха мин хайриха. Һәм Аллаһтан бу төштән хәерлелек сорасын. Валятауаз мин шарриха. Һәм бу төшнең начарлыгыннан Аллаһка сыйынсын. Бу ике хадис. Менә беренче һәм икенче начар төш һәм яхшы төш турында. Без менә башка хадисләрдә алды. Төшләр әйттек 3 төргә бүленә. Беренчесе начар төш. Бу төш турында сөйләргә ярамый. Беренче. Икенчесе, әгәр төшне күреп уянды икән, уң ягыннан сул ягына, ягъни сул ягыннан уң ягына бурылып ятсын. Шулай 3 тапкыр сул ягына төкерсен. Шулай Аллаһтан агузу биллахи мин шаррихи дисен. Ягъни мин Аллаһка сыйынам бу төшнең начарлыгыннан дип әйтсен. Һәм Аллаһтан бу төшне, ягъни я Раббым, бу төш хәерлегә булсын дип әйтсен. Я Раббым, бу төш хәерлегә булсын дип әйтсен. Шулай без менә башка хадисләрдә алдык. Ягъни турып 2 рәкать намаз укысын. Булар барысы да начар төш күргән чакта. Һәм уйламасын бу төш турында. Мәгънәсен аңларга тырышмасын. Һәм шулай башкаларга да бу төшне сөйләргә ярамый. Шушы очракта бу төш нинди генә начар төш күрмәсен, мондый төш кешегә зыян китермәс. Монсы беренче төр дидек. Икенче төр төш, монсы файдасыз төш. Ягъни кеше көннәр буе уйлап йөри нидер турында, мәсәлән, ниндер мәшәкать чишеп йөри көннәр буе. Һәм төшендә шуны күрә. Моны турында уйламасын. Чөнки бу көннәр буе уйлап йөргән нәрсәсен төшендә күрә. Тамам. Һәм өченчесе яхшы төш. Бу төшне күргәндә, бу төшне тәфсирләргә ярый, яхшыга юрарга ярый, һәм инде шулай ук башкаларга да бу төшне сөйләргә ярый. Һәм шулай ук башкаларга да бу төшне сөйләргә ярый. Дәвам итәбез.